Бүгінгі күндә күп яшьләр алар интернетта утыралар гел, телевизор гына карыйлар, урамга хәтта чыкмыйлар. Без күрсәтергә тормыш ул бик кызык әйбер. Ислам динебез ул шунарга чакыра. Әгәр без гомер буе телевизор янында утырып торсак, интернетта утырып торсак, без гомербезне, тормышыбызны күрә алмыйбыз. Шуның өчен үзебез велосипедка утырып, ислам мәгънәсен, ягъни тормышда тулысынча катнашырга кирәк дип, без кешеләргә шундый үрнәк күрсәтәбез. Кызыксынучылар миңа калса бик күп, чөнки гомумән исламнан ерак булган кешеләр дә әлеге акция белән кызыксынып, катнашырга теләүләрен белдерделәр. Миңа калса шуның белән алар исламга якынаялар да. Кызлар чыннан да катнашучылар шулай күп, заявка бирделәр, катнашырга килделәр, менә велосипедлар алдылар. Миңа калса шуны билгеләп үтәргә кирәк, хиджаб ул спорттан ерак әйтмәй, мөселман кызлары да рәхәтләнеп спорт белән шөгыльләнә алалар. Шуны гына дәлилләргә була. Марафонда катнашучылар бүтән кешеләргә тараталар һәм Сездән алып инде. Әйе, бездән алып. Нәрсәгә тараталар моны? Очраган кешеләр шушы магнитикларны алалар да иләренә куялар. Рамазан вакыты турында уйлыйлар. Иншаллах, ураза тотачаклар. Шулай дип ният кылып аларны таратабыз. Гөлнара, менә бүген велокросска катнаштың. Синдә инде хисләр файдалы булдымы бу? Бик файдалы булды, миңа бик шундый күңелле иттереп аралашып бардык. Хәтта инде менә ярдәм машина, Казан Нур машина кадәр килеп җиткәнче сизми дә калды вакыт. Бик тиз килеп җиттек. Урамда кешеләр күргән сездер инде шулай бит. Алар ничек сезне? Алар безгә бик гаҗәпләнеп карадылар, инде кайбер машиналар кычкыртып та киттеләр. Бик күңелле булды. Файдасы булыр микән буның? Ничек уйлыйсың? Әлбәттә файдасы була. Беренчедән үзебезгә файда инде менә бүген велокросска чыгып, икенчедән инде без инде Рамазан аеның әһәмияте турында да сөйлибез бит инде. Әлбәттә файдасы булачак.